участниками торжественной церемонии памятного гашения почтовой марки. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән Казан епархиясе викария Иннокентий иң элек марка ябыштырган конвертларга имзасын куя. Бүген ратуша бинасында тантаналы вакыйга. Казан Изге Ана иконасы соборы ачылу уңаеннан чыгарылган конвертларга мөһер сугыла. Республиканың қалатқан қабілдеріміз көңілімізге халқымыздың көңіліне яқынға дейін. Бұл бек мұхим. Келешекте де көшкішілерге әлі кең қолаш білен тұтындыруға шүйдерге кейін. Рахмат барлығы. Спасибо. Собор торгызылу эшендә Яңарыш фондының өлеше аеруча зур, диде Казан епархиясе викария Иннокентий. Поблагодарить вас. Мин рәхмәтләремне Минтимер Шәймиевка, Татьяна Ларионовага һәм Казан Изге Ана иконасы соборы төзекләндерү эшендә катнашкан һәркемгә юллыйм. Моның өчен бик зур көч куйдыгыз. Сезне саваплы эш берләштерде. Бүген куелган штемпель дә үзенчәлекле, ул бер генә көн кулланыла. Мөһердә гыйбадәтханәнең торгызылган бинасы сурәтләнгән. Штемпель тирәли Казан Изге Ана иконасы соборы 1807 елда төзелгән, 2021 елда торгызылган дигән язу бар. Бүген штемпель куелган 2 конверт һәм марка Татарстанның милли музеенда һәм архивында сакланачак. Я бы, наверное, в первую очередь подумала. Казан Изге Ана иконасы никадәр кадерле булуы турында уйланырга киңәш итәм. Аның соборы сурәтләнгән маркага ия булу үзе бер дәрәҗә. Казан Изге Ана иконасы соборының тарихи бинасы сурәтләнгән 1000 менә шундый конверт һәм инде гыйбадәтханәнең торгызылган бинасы төшерелгән 1000 марка бүгеннән үк сатыла башлады. Аларны почта бүлекләреннән алырга мөмкин. Гомумән алганда бүген барлык хатларда бер генә тапкыр кулланылучы мөһер сугып җибәреләчәк. Динәк Самдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.